Хөрмәтле милләттәшләр, сезне Ватанны саклау көне белән барыгызны да тәбрик итәсе килә. Мин үземнең туган илемне, туган җиремне, милләтемне бик нык яратам. Мин патриот егет. Каян килә соң ул Ватанны ярату? Бишектән үк тәрбиядән киләдер дип уйлыйм. Яратыгыз туган илегезне, яратыгыз туган җирегезне. Мин татар дип горурланып яшәгез. Үзенең туган илен, туган җирен яраткан кеше генә ул бәхетле кеше була. Ә мин бәхетле, сез дә бәхетле булыгыз. Тагын бер кат сезне чын күңелдән бәйрәм белән. Аллага шөкер, Татарстаныбыз матур. Аллага шөкер, халык бездә бик әйбәт. Кунакчыл халык, э, киң күңелле халык, ярдәмчел халык. Егетләребез исән-сау җиңүне яулап кайтсын. Барыгызга да уңышлар телим. Исәнлек, саулык. Без бергә булганда, бердәм булганда гына бу җиңүне дә яуларбыз.